11 декабрда Бөтендөнья спидка каршы көрәш көне билгеләнә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы йогышлы авыруларны искәртү һәм уларга каршы көрәшү буенча республика үзәге табибы Светлана Хөсәенова. Светландарны һаумыгыз. Исәнмесез. Шулай итеп, быел көз республика калаларында күп кенә экспресс-диагностика мобиль пункттары эшләнә. Якынса һөҗүмтәләрен нинди фикергә килдек? Быел всероссийская акция беренче шәһәр катнашты, шуларның арасында Республика Башкортстанның 3 шәһәре дә катнашты. Стәрлетамак, Октябрьский, Уфа. Шуларның арасында 400 кешедән тест алдык ВИЧ-инфекциядан, һәм дә бу всероссийская акция кызыклы булды. Анализны алдылар авыздан, төкеректән, каннан түгел. Димәк, яңа методика. Яңа методика. Һәм дә завод иткән кешеләргә бер инде авыру килмәде, авыртмады, төкерек аша гына диагностика үткәрелде. Без беләбез, СПИД һәм башка ВИЧ-инфекциялар күбрәк калалагы кешеләр арасында киң таралган дигән фикер бар бит инде. Ниндидер үзгәрешләр бармы соңгы елларда? Нинди тенденция күзәтәһегез? Шуннан да тенденция калада безнең тыгызлык белән дип санарга мөмкин. Халык күп яшәй, халык күп яшәй, һәм дә чит якларына кешеләр киләләр. Шуның аркасында да калада тенденция ВИЧ-инфекциясе зур районнарга караганда. Бу сир ничек тарала, шул юлларда исләп үтәйек. Шуннан да карасак, 2000 елларны ВИЧ-инфекция күбрәк таралган кешеләр кайсылары наркотик белән шөгыльләнгән. Һәм дә ул яшь вакыттагы кешеләр, 20 яшьлекләр ВИЧ-инфекция белән ширләгәннәр. Әлеге вакытта карасак, ВИЧ-инфекция табыла 30дан алып 50 яшькә хәтлем кешеләрдә. Һәм дә бүгенге көндә карасак, 30 яшьтән 50 яшькә хәтлем яньсе юл белән күбрәк кешеләр табыла ВИЧ-инфекциялар. Әйтәсе килә инде, кемнәр подвалда, өйдә шөгыльләнә, маникюр, педикюр, шуларга, конечно, Хәвеф бар димәк. Хәвеф бар. Әйдәгез карайык әле, улар ир-егетләр арасында күбрәкме сирлеләр, әллә катын-кызлар арасындамы? Чагыштырсаң, ул хәтлек аралары разница юк. Аерма юк, Аерма юк. Аерма юк. ВИЧ-инфекция бүгенге көндә куркырга түгел дип саныйм. Чөнки аның белән хәзер төрле кеше ширли ала. Ул һәрберебезнең туганнары арасында да ширле кеше булырга мөмкин. Һәм дә шуңардан курыкмыйча гына безгә килеп центр СПИДка кан завод итеп бушка ВИЧ-инфекцияны тикшерергә мөмкин. Безгә киләсегез килмәсә, поликлиника яшәгән җирегездә завод итеп елына бер булса завод итәргә кирәк. Кемгәлер ВИЧ-тест аңгай һөҗүмтә күрһәткән ди, һәм ул кешегә артабан нимә эшләргә, кайда мөрәҗәгать итәргә, бәлки уга ниндидер психологик я башка ярдәм кирәктер, кайда мөрәҗәгать итәргә? Психология ярдәме кешеләргә кирәк. Һәм дә әйтәсе килә, бу вакытта семьяның ярдәм кылуы файда булачак кешегә. Әгәр тест ыңгай була икән, безнең номер буенча 246-06-37 шылтыратасыз, һәм дә приемга врач-инфекционистка киләсез. Ул вакытта врач-инфекционист ВИЧ-инфекция турында аңлата, аның дарулары турында сөйләй. Һәм дә шул даруларны язып, пациентыбызны кайтарып җибәрәбез инде. Күзәтәһегез һәм артабан шулай. Бuna әлеге вакытта пандемия бөтен игътибарны үзенә тартып алды дип әйтәйек. Шулай да ВИЧ-инфекциялы сирлеләргә медицина ярдәме күрсәтү ничек оештырылган? Гомумән бүген һезнең үзәк ничек эшләй? Пандемия вакытында кайбер пациентларга өйдән чыгарга ярамады. Һәм дә әлбәттә аларны дарусыз без калдыра алмадык. Шуның аркасында безнең организациядә машина бирелеп, врачларыбыз, медсестраларыбыз барып,
Үзләребез алар өчен дару алып, аларга дару өйләренә китереп, анализларын алып, алар безнең ташланмадылар. Без аларга һәрберсенә ярдәм иттек. Дарулар ВИЧ-инфицированныйлар өчен бөтенесе дә бушка алына. Алар һәрберсе индивидуаль назначасы ителә пациентка. Бүгенге вакытта дару эчкән кеше ВИЧ-инфекциядан ул озын гомерле була. ВИЧ-инфекциядан үлә алмый ул. Ул яши как обычный кеше кебек. Әгәр дә шул язылган мотлак даруларны эсе барһа, кабул итеп барһа, шулаймы? Әйе. Һәм дә анализларны сдавать итеп. ВИЧ-инфекция это хроник заболевание. Хроник шир. Аны лечить итеп була. Һәм дә аның лечениесе әйбәт булсын өчен үз вакытында табибка барырга кирәк. Куркырга ярамый. Тулы канлы тормышман яшәй ала. Катын-кызларга килгәндә кемдеңдер бәлки әсәй булырга килер был осракта. Ул вакытта да бернинди әгәр дә хатын-кыз безгә килә икән, инфекционистлар карайбыз, кирәк дарулар язабыз. Безнең пациентка лечится итә. Һәм дә 6 айдан килеп анализларын сдавать итеп, әгәр анализларында без әйтәбез вирусный нагрузка дип, ул кирәкле цифрларда була икән, безнең хатын-кыз әни була ала. И ул вакытта баласы да ВИЧ-инфекция белән ширләмәячәк. Әйтәсе килә, ВИЧ-инфекциялы кешеләр ата-инәй буласы килә икән, нюанслары күп. Аларның барысын да без беләбез. Шуңа күрә әгәр дә ата-әсәй буласылары килә икән, әйтәсе килә пациентларга миндә алай булмыйчак, миндә семья булмыйчак дип йөрергә ярамый, килергә кирәк. Центр СПИД республиканский, шунда без сезгә бөтен кирәк сорауларга, җавапларга ответ бирәбез. Нинди аңлату эшләре алып барыла? Сынапта бына сирле булды икән, тест аңа һөҙөмтә бирде икән, был бер эш, әмма алдан был сирде иҫкәртү өсөн дә профилактик эштәр алып барылырга тейеш. Әлеге вакытта һеҙҙең үҙәк нинди аңлату эштәре алып барыла? Безнең үзәк профилактиканы бер кайчан да ташламай. Бездә күп профилактика үткәрелә медицинский организациялар белән. Һәрбер поликлиника белән без эшлибез, хезмәт үткәрәбез профилактика буенча да. Балалар һәм үҫмерҙәр араһында аңлату эштәре нисек ойошторолган? Без ул аңлату ойоштырмаларын ташлаганыбыз юк. Әйтәсе килә, әлеге вакытта Министерство образования белән килешү төзелгән һәм дә шул ответны көтәбез. Кайбер районнарның, кайбер школларда, районнарда үткәреләчәк ул информационный мероприятиялар. Нинди форматта үтәчәген пока әйтәлмәйм. Пандемия тураһында бер нисә һүз әйткәнек, шулай да беләбез, ВИЧ-инфекция ул кешенең иммунитетына бәйле. Бына иммунодефицитлы сирлеләр коронавирусны нисек кисектерә. Һез уларга бүген нинди кәңәшләр бирәсегез? Әлбәттә, терапия алган кешеләрнең цитокиновый шторм дигән сүз бар. Коронавирусның шир үтүе чагында алар җиңелрәк үткәрелә. Әмма буның өчен мотлак дарулар кабул итәргә кирәк һәм дәвалану сараларын, дәвалану курсларын үтәргә кирәктер. Һеҙгә мөрәҗәғәт итүселәр бармы коронавирустан сирләүсе һеҙҙең пациенттар? Улар бар, улар әлбәттә әз. Без үзебезнең исследованиеларны үткәрәбез. Кемдәр инде дару эчә, кемдәр ничек ширле, коронавирус белән ничек алар ширне үткәрәләр. Әлбәттә, оешма карасаң, то дару эчкән кешеләр җиңелрәк коронавирусны үткәрә. Тапшыру һуңында тамашасыларга нинди теләктәр еткерәсегез? Әйтәсем килә, ВИЧ-инфекциядан курыкмагыз, анализлар сдавать итәргә барырга курыкмагыз, килегез, бүтән анализлар бушка. Кирәк консультацияларны без үткәрәбез. Ширне юктырмаска, икенче юл белән булмас өчен презервативлар белән кулланырга һәм дә үзегезнең белгән половой партнерыгыз белән генә бергә булырга, половой партнерларны алыштырмаска. Һәм дә наркотиклар белән шөгыльләнмәскә. Үзегезне саклап, исән-сау яшәргә.
Рәхмәт кәңәшләрегез һәм йылы әңгәмә өчен. Хөрмәтле тамашачылар, йогышлы авыруларны искәртү һәм уларга каршы көрәшү буенча республика үзәге табибы Светлана Хөсәйнова белән әңгәмәләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Үзегезне һәм якындарыгызны һаклагыз.